вакытта бу әсәрнең 21-нче гасырда да уйналасын белде микән, юк микән? Әмма ул Сәлим Сәйдәшев музыка язган һәрбер спектакльне халык яратасын тәгаен белгән. Шуңа күрә дә кайчандыр театрга, музыка бүлеген җитәкләргә яшь талантлы Сәйдәшевне чакырган да. Марсель абый Сәлимҗанов, күренекле татар режиссеры, Зәңгәршәлдә анда татарның җаны дигән иде. Мен әле шуңа өстәп, Зәңгәршәлдә анда һәр вакыт заман сулышы да бар дияр идем. Чөнки һәрбер режиссер үзенең куелышында заманның нинди дә булса бер үзенчәлеген аңласты. Искә төшерсәк, колхозлашу елларында мәсәлән режиссер Валиев Сулева персонажларның, хәтта ишанның да битенә техниканың үсешен күрсәтү өчен тракторлар, комбайннар ясап куйганнар грим белән. Бүген әлбәттә буларны искә алу кызык, ләкин һәр заман үзенең бер өлешен кертә. Безнең әле күптән түгел генә Зәңгәршәлебез яңадан, яңаша сәхнәгә менде. Режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Һәм менә хәзер шушы яңа Зәңгәршәлдән без сезгә бер күренеш тәкъдим итәбез. Абыстайлар, абыстайларның картлары инде Кызыл байрак бәйрәменә тезелешеп элек килгәннәр иде. Бу юлы яшь абыстайлар Тинчурин 70-лек көтүләре белән килделәр. Фирая Акбарова, Татарстанның халык артисткасы, Татарстанның атказанган артисткалары Венера Шакирова, Ләйсән Рәхимова, театрыбызның артисткасы Алсу Каюмова. Шәлмәни кая салсалы карту бар, шәлсезлеге сине бик матур. Ниткән эшегез бу тагын, кайсыгыз да чапаным. Ник дәшмисең себергә, ник манасын алмадың. Читегемнең сыңарын кайсыгыз алган тагын, синдә иш әйт алганда нәсәбенә карадың. Тозган төпсез әрҗәләр, яңашылар рәшәләр, килбәтләре дә күренде, лә кысыр бут кәҗәләр. Эшкадам шәп кунганма, күлмәген килешмәген, кешәнең шәп төшмәген, сөрмәң барып чыкмаган, эшкадам шәп кунмаган. Ярый сезгенә матур, бикенә тур, карту бар. Сукар бакар, шул бакар. Хәерче син тик тор, баян килгән җан бадыр. Ботка салсам бәягез, бакар, шул сукар бакар. Җонсыз, карар нәрсә сөйләде. Әйдәгез, әйдәгез дим, әйдәгез. Хартубан. Туктагыз. Галәви дим. Әүдин. Без кулаксыз залиф хатынына ашка барабыз. Барыгыз миннән рөхсәт. Туктагыз, бeni көтегез. Шунда гына торыгыз, ия. Мәйсәдә йөртә ялгызы кала. Капкаларны
Әйтле, түшіндің-мі? Түсіндім, сабарсың мұнда. Ананы, ашқыштарын жүйе көрме. Әйдәгіз. Тоқтағыз. Сабыр етіңіз. Одашқан кей қазарсы талашып жүрмей. Тоқтағыз, қазір. Ей Алла. Yolun bulmaz kudurıp, dağ kalıp utarıp, Yeri şunda kotorup, belir bilmez bu kanap. yollarımız bulsun. Sebep ağlarım olmasın. Envek, nimetle üsteller dolup dursun. Amin. Yurtka bereket şiber. İnşallah öyle. Yeşiber yeşiber. Amin. Allahu Ekber. Абыстайлар һәм Галәви Татарстанның атказанган артисты